Кыска гына мен әйтсәм була. Татарча сөйлим инде, белмим. Урысча әйткәнне кем карыянды, кемгә кирәк? Менә безнең авыл ул элек революция кадәр, революциядан соң ничә дистәләр ел дәверендә татар шиге булган. Анда бер кайчанда күңелсез булмыйдыр. Кич белән эшең пешсә, скамьяга чыгып утырасың, шунда күршедә, шул урамда я тегендә, я монда күрәсең, я тавышларын ишетәсең, сөйләшеп утыралар, көлешеп утыралар, шулар яна барып әңгәмәләшеп утырадыр. Анда безне урыс ягында аларда күп булса 2-3 бала буладыр гаиләдә, ә бездә татар ягында, татарда бик күбие 7-8, менә безнең гаиләдә 10 бала булды. Күп идек, бигрәк күп булды. Шуңа күрә кич белән чыкканда күңелле буладыр иде. Була иде. Соңдан ул татар ягы